Sport yarışları to'xtatıldı, ko'p kina türler boyunca sezon tamam. Iş şartlarında fizik halatni nishik saqlarga, sportchilar o'z izolyatsiyani nishik kechira. Biz bugün гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәнмесез, эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Хәерле кич мөхтәрәм кунакларыбыз, һәр кайсыгызда үзегездә, Ильяс Арчада Хәлил Хәмитович исә үзенең өендә безне сәламли, biz исә Татарстан Яңа Гасыр телекомпаниясе студиясендә. Дөрестән дә, әлеге пандемияда иң зур зыян күрүче өлкәләрнең берсе ул спорт. Чөнки бүген бернинди ярыш та үткәрелми, ләкин спортчылар белгәнебезчә үз өйләрендә шөгыльләнәләр. Хәлил Хәмитович, менә бүген Татарстан Республикасындагы спорт ни хәлдә? Хәерле кич, хөрмәтле Алмаз әфәнде, хөрмәтле bizden karşı tamaşaçılar, indi bizde bu koronavirüs taraldığı sebeple özgürlükler geçirdik. Respublikamızda, bütün dünyada spor yarışları tutatıldı. Bu günde bizim spor kompleksleri, spor platformları yapıldı vaktiyle. Şundan indi trenerler, sporcular üzerinin şahsi iş planları boyunca işlerini alıp barırlar. Bunun için de barlıq sport mektepleri de bizim online rejimde işlediler. Özlerinin şahsi kompüterleri, telefonlar, başka resurslar aşağı trenerler bilen haberde bulup programını öteler. Bunda indi bir gerek yerden belki bizim Zoom programımızı, WhatsApp arkalı, video zvanoklar arkalı, Skype'lar arkalı trenerler üzerinin şakirtlerine көрсәтмәләр бирәләр. Indi iyi işleri бергәннән соң sporcular yazdırıp үзенең күнегүләрен эшләгән эшләрен тренерларга яңадан җибәреп, алар нинди үзгәрешләр китерә икәнен анышлыйлар. Белгиле, бүген көндә яңа формада спорт ярышлары да бара безнең, әйтик, онлайн матчлар, шахмат буенча бик күп ярышлар үткәрелде, бу араларда 5 турнир үтте. Әле безнең республиканың спорт мәктәбе халыкара турнирда үткәрде. Анда инде безнең Уругвай, Англия, Канада, Бразилиядан спортчылар катнашты. Шулай ук безнең Гроссмейстер Владислав Артемьев онлайн супер турнирда катнашты 15 апрель көнне. Җиңү яулады. Абу-Даби Супер Близ Челлендж турниры. Шашки ярышлары буенча, го буенча ярышлар башкарыла. Шулай ук әле шушы көннәрдә безнең велосипедчыбыз Илнур Закарин Ярышлар шәһәрендә өендә ул велотренажда шөгыльләнә һәм ул компьютерга кушылып виртуаль велоузышта катнашты. Дөнья халыкара ярышта анда ул 2нче урын яулады. Безнең Хәлил Хәмитович видеоязмада бар махсус, Илнур Закарин да шулай ук катнаша әлеге видеоязмада. Һәм гомумән спортчылар иш шартларында ничек әзерләнә икән? Әйдәгез әле бергәләп видеоязма карап алыйк. В настоящее время в связи с пандемией коронавирус приходится нам поддерживать форму в домашних условиях. Сейчас я нахожусь в Сабинском районе, и при поддержке моего тренера Руслана Рустемовича Аюпова, который каждый день на связи, и моей команды, моей семьи, занимаемся и поддерживаем физическую и игровую форму. Мои тренировки очень разнообразны. Каждый день я делаю силовые упражнения, упражнения на растяжку, а также упражнения с резиной. Также каждый день я просчитываю свои программы под музыку. В интернете еду соревнования. На данный момент онлайн 25 тысяч человек, и я вот таким способом держу себя в форме. Дөрестән дә һәр кеше үзенең формада тота. Инстаграмнан күзәтеп баручылар, шулай Хәлил Хәмитович сезнең дә шөгыльләнгәнне беләдер. Менә теләгән кеше ул инде аның өчен ниндидер спорт зарлары да кирәк түгел, һәм башка җирдә шөгыльләнү кирәк түгел. Әгәр дә ул үзен формада тотырга тели икән, өйдә дә шөгыльләнеп була дигән фикер белән килешәсезме сез? Мин бик килешәм, безнең спортчылар бит тапкыр, бүгенге көндә интернет челтәрендә төрле комплекслар бар. Шуларны алып, өйдәге булган спорт җиһазларына, эластик ленталар белән, башкалачак, үзебезнең белән дә эшли торган упражненияләр бар. Минем менә өйдә бер гантелем бар, велотренажерым, мин рәхәтләнеп төрле комплекслар ясап, шөгыльләнәм, шунда вакыт табам. Инде минем шәхси тренерым җибәреп тора, кызыклы күнегүләрне ялкынламаска гына кирәк. Теләк булганда барын сән дә эшләп була. Бигрәк тә хәзер вакыт та күбәйде. Вакытны планлаштырырга, җайлаштырырга бик мөмкин. Мин рәхмәтле тренерларга шушы вакытта үзенең шәкертләре белән элемтәдә турып, аларны физик яктан да, рухи яктан да тоталар. Менә күрәс, мин бик тырышып шөгыльләнәм монда. Туктап торырга ярамый. Чөнки шушы вакытта бигрәк тә әһәмиятле физик яктан нык булырга, беренчән иммунитет арта, рух арта, көч арта, бу безгә бик кирәк.
Районнарда хәлләр ничек икән? Орча районы вәкиле Ильяс Абдылгазизов безнең белән шулай элемтәдә. Без белгәнебезчә спорт мәктәпләре бүген эшләми, боз сарайлары. Менә әлеге ситуациядә ничек чыгу юлларын эзлисез? Бигрәк тә балалар спорты бүген ни хәлдә? Зур сәлам, Алмаз, Халил Хамитович, хәерле көн. Безнең Орчада 2 зур спорт мәктәбе эшләп килә иде. Ләкин шушы вазгыять белән без инде боз сарайын яптык беренче чиратта, аннары бездә зур универсаль спорт комплекс, шулай ук бассейн спорт комплекс. Бүгенге көндә шулай ук ишекләре бикле. Әлеге спорт комплекс кысаларында безнең 9 төр кергән спорт мәктәбе эшләп килә. Мин инде сорашам, эффектлы якларын карыйм аның, иш шартларында шөгыльләнүнең. Бу бераз гына күңелсез дә. Икенче яктан карасаң, без балаларның шул ук спорт мәктәбендә шөгыльләнгән балаларны гомумән икенче яктан ачабыз дип әйтергә кирәк. Чөнки беренчедән Орчада инде күбесе үз йортлары белән торалар, анда мөмкинлек бар өйдә генә түгел, ишек алдына да чыгып шөгыльләнергә. Шуның өчен хәтта хоккейчылар да үзләренең ишек алларында, мин беләм, күбесе инде капкалар корып куйганнар, күбесе шундый роликларда булса да төрле хәрәкәтләр башкаралар, һәм анда шайба урынына күбесе аның туп белән, кәшәкә белән һөҗүм итә, һәм шул рәвешле төрле күнегүләр ясыйлар. Инде безнең тренерлар аларга онлайн режимында һәм әле өстәвенә видеоролик тарафыннан яздырып җибәрәләр үзләренең спорт төрләренә туры килгән күнегүләрне. Балалар исә әти-әниләр ярдәме белән аларны эшлиләр һәм кире шулай ук ролик ясап җибәргә тиешләр. Һәм әле моннан тыш, спорт мәктәбеннән тыш бара хәзер соцшелтәрләрдә безнең бүлекнең дә официаль аккаунты бар. Без башкарабыз төрле роликлар, төрле челленджлар. Һәм шуларның берсе, ул да булса, без башкарып җибәргән идек безнең район башлыгы Илшат Габдулфатович Нуриев белән бергәлектә. Ясадык ГТО нормативларына туры килә торган күнегүләр һәм, мәсәлән, бетәчәк бит инде бу ситуация, аннары чыгачакбыз урамга, аннары җитә анда мөмкинлек шул ук ГТО нормаларын тапшыру. Һәм шул вакытта безнең инде иш шартларында әзерләнгәнне күрсәтү максатыннан без бер-беребезгә тапшырабыз һәм райондагы bütün яш айырмасы дип әйтик инде, каралган бит инде ГТО һәм бөтенесенә дә тапшырабыз без шушы эстафетаны. Республика күләмендә менә ярышлар ни хәлдә булачак икән, шулай кызыксындыра тамашачыларны. Халил Хамитович, дөрестән дә безнең бит инде Татарстан ул халыкара дәрәҗәдәге Россия күләмендәге ярышларны бик күпләп үткәрә иде. Алар хәзер туктатылды. Әле киләчәктә кайчан менә бу кире тамашачылар белән әйләнеп кайтыр, шулай билгесез. Менә ничегрәк күз аллыйсыз әлеге ситуацияны һәм Татарстан кайчанрак гадәти режимга әйләнеп кайтыр икән спорт ярышларын үткәрү буенча? Безнең спорт ярышларын үткәрү буенча мин ышанам, инде планлаштыра бит футбол уеннары яңадан кайтарылуы июнь азакларында. Аннан соң инде безнең июль айларыннан башлап тулы хәләткә керебез дигән өметтә калам. Чөнки безнең июль айында инде Россия чемпионатында үткәрелүе планлаштыра көрәш буенча хатын-кызлар арасында. Аннан соң инде безнең әле барыбыз да белгәнчә август айында соңгы илләре ярышлары планда тора, ул күчерелмәдә шул вакытта калды. Кайсыдыр ярышларны без инде июль, август, сентябрьларга күчергән идек. Безнең шул вакытта планга кереп, Алла бирсә, эзлекле рәвештә дәвам итәрбез дигән өметтә калам. Димәк, еллык программага кертелгән ярышлар, алар югалмый, алар бары тик вакытлыча күчерелеп кенә торачак дигән сүзме бу? Безнең вакытлыча гына күчерелде, ләкин су төрләре буенча беренче ярышны без 2021 елга күчердек. Бүтән ярышлар безнең әле планда тора. Белгән Алмаз әфәнде, ул безнең барыбызның да тора. Бүгенге көндә менә шу май бәйрәмнәре вакытында өйдә торып, тиешле шартларда тыңлап, кушканнарны эшләсәк, без тизрәк чыгарабыз бу хәләттән дигән өметтә калам. Чөнки менә телевизорда кушкан имәле, күрәм авыручылар саны арткан, халык йөри, халык тыңламый, санламый, бу бездән тора, үзебездән дә. Ничек тизрәк без моны җиңәбез, бу ширне бердән булып, тизрәк инде без гадәти хәләттә эшли башларбыз дигән өметтә калам. Ильяс, әгәр дә районнарны алсак, яңадан әйләнеп кайтсак, шулай ук шәһәрдә мәсәлән кешеләр квартираларыннан чыга алмый. Районда бит инде барыбер урамы да бар дигән кебек, ишек алдына чыгып шөгыльләнергә була. Менә ул яктан өстенлекләр бар микән район һәм авыл спортчыларында?
Әлбәттә бар, чөнки саф һавада шөгыльләнү ул бит инде барыбер 4 стена эчендә шөгыльләнүдән бик нык аерыла. Мин әйтәм бит, ишек алларында күбесенең инде ачыкланды. Шул ук баскетбол мәйданчыгы булдырып була. Безнең мәсәлән баскетбол тренеры һәрберсенә дә туп өләшеп чыккан үзенең төркемендә шөгыльләнгәннәргә. Алар инде шушы онлайн режимында кабатлап төрле күнегүләрне башта кабатлыйлар, аннары барыбер бирелә бит инде үй ише. Үй ише бирелгән вакытта теге яисә бу хәрәкәтне алар даими рәвештә башкарып торырга тиеш булып чыклар. Шул ук хоккейчыларны мин инде әйтеп киттем, алар асфальтта шөгыльләнә алалар. Һәм әле махсус бит бозны шуа торган аның яссы шундый җайланмасы да бар. Күбесе аның иләрендә шуны булдырган булып чыкты. Һәм бик рәхәтләнеп бүген хәтта шайба белән дә шөгыльләнә алалар. Әлеге урында тукталып торыйк, рекламадан соң дәвам иттерербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Тояның тастапшуы без дәвам иттерәбез. Без бүген спорт ярышлары, гомумән спортчыларның әлеге пандемия вакытында нәрсә белән шөгыльләнгәне хакында сөйләшәбез. Безгә Әдилә Абдрахманова килеп кушылды. Фехтование буенча халыкара спорт остасы. Әдилә, менә ничегрәк үтә синең көннәрең? Ничегрәк әзерләнәсең? Һәм мондый шартларда әзерләнеп буламы? Хәерле көн, әзерләнеп булам. Мин күбесенчә бакчада вакытымны уздырам, шуның эченнән дә урамда да төрле упражненияләрне ясыйм, укыйм. Һәм безнең тренерларыбыз онлайн тренировкалар уздыра. Алыштырып буламы менә бу спорт залында булган шул ук сезнең урыннарда булган әзерлекне нәкъ менә өйдә эшләнү белән, әле башка төрлеме бөтенләй? Махсус фехтование буенча инде бөтенләй уздырып булмый. Шул физик форманы гына тотырга һәм миңа әти мишень ясаган иде бакчада, шул фехтование буенча шул техника, тактика гына белән әзерләнеп була. Көндәшләр булмагач, спарринг партнерлар дип әйтик, авырракмы? Менә шул тип өлешен булмый. Анда бит әле куркынычлык та бар, мәсәлән, шул ук режим сакланмаганда, ниндер кемнеңдер үлчәү авырлыклары арта, аннары элеккеге тизлекләр кимемәс дип курыкмыйсыңмы? Курыкмыйм. Мин яхшы гына хыялланам, шуның өчен хәзерге вакытта эшлим. Хәлил Хәмитович, тулайым, әгәр дә ситуацияны алсак, менә бу спорт өлкәсендәге ниндирәк үзгәрешләр булачак? Барыбер бит инде элеккеге халәт тулайым кабатланмаячак ул менә бу хәлләрдән соң. Сез ничегрәк күз аллыйсыз? Менә спортта нәрсәләр үзгәрергә мөмкин шулай ук? Киләчәктә мин ышанам, инде күбрәк менә шулай ук бар burada гадәти тормышта да онлайн режимда күчер кайбер спорт төрләре буенча дип әйтәсем килә, чөнки ул экономик яктан да ул файдалы. Ләкин бар burada күп спорт ярышлары, инде тамашачылар залга килеп, спортчыны күреп, аның хәрәкәтләрен, аның сулышларын тоеп, караган ярышларны онлайн алмаштырмый. Без беләбез, сез федерацияләр белән дә элемтәдә, Хәлил Хәмитович, менә онлайн ниндирәк утырышлар уздырыла, ниндирәк сораулар күтәрелә хәзер? Менә мин ярышларны үткәргәндә, ярышларда катнашучы тамашачы ул икенче халәт. Ләкин менә оештыру эшендә бик җиңелле. Например, без үткәрдек, мисал өчен үткәрдек, без Шаңгы федерация буенча онлайн режимында бик күп киңәшмәләр. Ништер Зәйдән килергә кирәк иде, Әлмәт шәһәрләреннән, Чаллы шәһәрләреннән киләчәктә килмичегенә урыннарда торып та кыска вакытта гына төрле һава шартлары була карамастан киңәшмәләрне кичермичә, погодалар үзгәр яхшы вакытны көтеп, кирәк вакытта кыскача гына киңәшмәләр үткәреп алырга була. Шуңа күрә менә бу онлайн режим бу коронавирус вакытында җыган безнең тәҗрибәләр гадәти хәлдә файдаланырга бик мөмкин, бик уңайлы. Финанслау ягы ничек булачак? Без беләбез, хәзер профессиональ спортта күп кенә командалар инде үзләренең бюджетларын киметә. Ниндидер чикләүләр куя, кайбер командалар, мәсәлән, шул континенталь хоккей лигасындагы Адмирал бөтенләй үзенең чыгышын туктатылачак, чөнки нәкъ менә әлеге коронавирус аркасында финанслау югалды. Шәхси төрләрдә мондый хәл күзәтелмәячәкме? Һәм спортта гомумән менә бу финанслау ягы булай да кайбер спорт төрләрендә зур булмаган кимемәс микән? Шәхси спорт төрләрендә безнең андый зур акчалары юк иде. Бигеле инде кайсыдыр федерацияләрнең авырлык килер, аларның
компанияларның эшләвенә карап, әле бүгенге көндә андый без үзгәрешләр истемибез. Аллаһ бирсә, мин шәхси төрләрдә ничек булган шулай калыр дигән өметтә калам. Инде бу безнең команда мастеровларда, ул командалар арасында бәлки Акбарыста, Рубинда, Синтез командаларына калыр дигән өметтә калам. Инде бүгенге көндә ул юнәлештә эшләр алып баралар. Контрактлар инде бүгенге көндә киметелеп кул куелды, килешүләр үткәрелде. Белгілі, біз инде юрганга карап аякны сузарбыз дигән өметтә калабыз. Беренчедән, монда инде безнең спорт мәктәпләрен яшьләр арасында кемнәр олимпия уеннарына әзерләнә. Менә инде бәйрәмнәр бетүгә, Алла бирсә 12 май көннәреннән башлап инде безнең Татарстан җыелма командасын аерым шартларга инде кайберләренә бассейннарны ачып, чөнки бүгенге көндә суга сикерү төрләре бар, алар судан башка балдырмый, менә Әдәләт әйтеп килә. Бүгенге көндә әле кайбер төрләрдә инде анда спарринглар кирәк, тәҗрибә югалмас өчен, шуңа күрә без инде аларга аерым шартлар тудырып, Алла бирсә 12 майдан башларбыз дигән өметтә калдырабыз. Дилә, ниндирәк планнар алга таба, ниндирәк ярышларга һәм ничек әзерләнәчәксең? Бүгенге көндә без белмибез әле кайчан безнең ярышларыбыз булачак. Шуның өчен физик форманы тотырга тырышабыз. Дилә, башка спортчылар белән дә аралашасыздыр. Менә алар нәрсә турында әйтә? Чөнки төрлесе төрлечә әзерләнә бит инде. Менә сезгә ул яктан җиңелрәк микән? Физик форманы тотырга була инде, иде дә. Ләкин шул спарринг партнерлар булмагач, шул тип өлешен булмый иде үткәрергә. Һәм безнең элемтәгә футболчы егет тә килеп кушылды. Әдел Мөхәммәтҗанов, сезне сәламлыйбыз. Дөрестән дә футбол өлкәсендә шулай ук әлегә пауза. Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез, ничегрәк үткәрәсез көнегезне? Ишәмсез. Футболларыбызны ничек шөгыльләнәбез? Самоизоляция вакытында инде бик теге чыгарга ярамый, Арча районында торам үзем, Арчаның үзендә, безгә дә монда Арчада чыгарга ярамый. Үзем ишек алдына чыгып, жүгереп, топлар белән шунда үземнең заданияларны эшләп, шул текстильчик командасында уйныйм. Шуның тренер физподготовканың заданиялар җибәреп тора, һәрбер атнаны шуны карап, эшләп, шул план буенча яшәп ятабыз. Ирендермиме өйдә? Барыбер бит инде команда белән булганда бер хәл ул, үзең генә булганда бәлки күпмедер дәрәҗәдә үтәп тә бетермисеңдер, әллә андый фикерләр тумыймы? Теге психологически авыррак, чөнки һаман сайын өйдә дүрт якта дип, дүрт якта инде һаман сайын бер нәрсә, һаман сайын туп, жүгерәм, и шул бер план белән яшәгәч, теге авыррак. Үзең турында сөйләп китсәң инде, кайларда уйныйсың син һәм ниндирәк лигаларда, чемпионатларда чыгыш ясыйсыз? Мин 6 яшьтән уйнап киттем Рубинда. Арча белән Рубинга уйнарга бардык та. Миннән шуннан соң 6-га бер оттырдык. Шуннан соң инде Рубинның тренеры мине алып калды да, бер айдан соң шалтыратты да, әйдә килеп просмотрга дип, беренче тренировкадан соң мине алдылар. Шул 6 яшьтән 20 яшькә хәтлеге Рубинда уйнадым. Академиясыннан главный основной командага хәтлек барып җиттем. Шуннан соң Рубиннан соң инде 20 яшькә хәтлек главный командага хәтлек барып җиттем дә, Курбан Бикич китте. Шуннан соң мин киттем текстильщик командасына. Ивановода хәзер минем Рубин белән контракт бетте дә, и миңа яңа контракт битләгә әйтмәделәр. Шуңа күрә инде мин шул текстильщикка вариант булып чыкты да, ФНЛ беренче лига дип атала инде ул, Российская первая лига, ФНЛ. Менә шунда уйнап ятам текстильщикта. Футболчылар белән аралашасыңдыр. Алар нәрсәләр сөйли, алар ничегрәк үткәрә күнегүләрне һәм тулаем формада тотып буламы үзеңне мондый шартларда? Форманы тотырга авыррак, чөнки юк тренажерлар юк, футбольный поле юк. Шуңа күрә форманы тотырга әзрәк авыррак. Но без бит инде профессионаллар, безнең ничек инде основной эш дип әйтим мен инде. Шуңа күрә үзебезне һаман сайын формада тотырга тырышабыз. Киләчәктә нәрсәләр сөйлиләр? Футболчылар белән аралашам, теге основной команда Рубинның Павел Могилевец дигәнне, может, ишеткән барыгыздыр. Шуның белән аралашам. Ул да шул безнең шикелле самоизоляциядә ятып, өйдә һаман сайын тренировать итеп ята. Команданың башка вәкилләре ничегрәк, нинди форазлар бар, кайчан чемпионат башланып китәчәк, кайчан инде менә бу хәл кайтарылачак икән? Безнең ФНЛ лигасын досрочно завершили, бөтен хәзер
илдәге шикеллек Францияны яптылар, Испания яптылар, безнең ФНЛда досрочно завершать итеп калдырдылар. Нинди урында команда калды, шул урын белән бетереп, бер кеше дә чыгып китми, бер кеше дә чыгып калмый, уже августның башында яңа сезон башланып китәчәк. Халил Хамитович, әгәрдә без профессиональ спортны түгел, масса күләм спортны алсак, аның үсеше киләчәктә ничек булыр икән? Масса күләм спортка килгәндә, бу көндә без күрәбез халыкның ничек физкультура спортка тартылганын. Беренчедән безнең республикабызда бик күп спорт кылма төзелде, әле хәзер дә дәвам итә төзелешләре. Бик зур төзелеш алып барабыз, 4 ябылган футбол манежы, берсе инде футбол һәм регби уйнары өчен, икесе Казанда, берсе иншалла һәм Нижекамск шәһәрләрендә. Шуңа күрә шартларыбыз бик күп. Менә бүгенге көндә күренә Яшел фитнес дигән проект бара. Ничек күрәбез халык паркларга чыгып, төрле гимнастик күнегүләр ясыйлар. Без күрдек инде кыш көннәре ничек урамнардагы бышчыкларда, чаңгы трассаларында халыкның бик күп чыкканын. Шуңа күрә мин этәргеч соңгы елларда бик күп булды, халык саны көннән-көн арта. Үз изоляцияда вакытында дип әйтик, менә кемнеңдер шәхси территориялары бар икән, аларга нәрсәләр киңәш итәр идегез? Урамга чыгып шөгыльләнергә, хәзер бит инде һава шартлары да яхшы дигәндәй. Бүгенге көндә инде бит безнең хәзер рөхсәт ителә, чөнки безнең ветеран спортчыларыбыз чыкты, йөгерешчеләр иртәнге 5-тән 7-гә кадәр йөгерү, менә инде шәһәр кырыйларындагы төрле посадкаларда, юл буйларында йөгерергә була, инде кемдер авыл җирләрендә инде ул мөмкинлекләр тагы да күбрәк. Анда чыгып урамда шөгыльләнергә кирәк инде. Мөмкинлек булганда, кем шәхси йорты белән тора, урамда инде һәр вакыт табырга була, аңа зур җир кирәк түгел. Саф һавада рәхәтләнеп, бигрәк тә хәзер май айларында табигать уяна, бөтенләй икенче тормыш, бөтенләй икенче яшәеш. Шәһәрдә билгеле инде кем балконга чыгып җайлаштыра, кем инде зур тәрәзәләрен ачып залларында, шуңа күрә хәрәкәттә бәрәкәт дип, мин шуңа күрә әйтәсем килә, сорыйм да инде мөмкинлектән чыгып, хәрәкәтләнүдән туктамаска кирәк. Һәм спортчыларның планнарында белеп китик әле, Әдилә, менә сезнең якындагы планнар, әгәр дә инде тиз арада ышанып калабыз, менә бу үз изоляция бетер дә, ярышлар башланыр дип, менә ниндирәк максатлар якын арада? Безнең булып чыкмаган соревнованияларны яңадан ясарга дип хыялланам инде. Һәм шунда без Америкага барырга тиеш идек, анда барып булмады. Менә шул олимпиадага отборочный соревнование иде ул. Менә ул аны отменить итмәгәннәр иде. Шунда барырга дип хыялланам. Адил, әгәр дә футболны алсак, яңадан менә ниндирәк фаразлар бар һәм кайчанрак чыгып, үзеңә алдыңа ниндирәк максатлар куясың? Тизрәк чыксак әйбәтрәк инде, чөнки бу форманы һаман саен тотып булмый. Шулай итеп, өйдә самоизоляциядә ятып, авыр, бик авыр. Тизрәк булса әйбәтрәк булыр, конечно. Халил Хамитович, элеккеге халәткә, элеккеге спорт режимына һәм күрсәткечләргә әйләнеп кайтуда сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таян ноктасы бүгенге көндә самоизоляция. Бүген әгәр дә без кушканнарны тыңласак, без тизрәк чыгабыз. Мин бик борчылам, халык бик актив, халык ышанмый. Чөнки күрәбез, бу әле коронавирус чире ахыргача өйрәнелеп бетмәгән. Безнең спортчыларыбызны, тренерларыбызны, шәхесләрне саклыйсы килә. Шуңа күрә менә бу бигрәк тә бу көннәрне мин әйтәм, менә Әдил дә әйтә, өйдә тору бик авыр дип. Шуңа күрә өйдә торып артык кеше белән аралашмыйча, мин беләм, иң зур чара бу көндә самоизоляция. Сабыр булып, тизрәк менә шу чирләребез тизрәк итеп, дөньяда таралуы кимеп, Россиябызда кимеп, инде мин шанам күбрәк спорт площадкаларына чыгып, спорт ярышларында аралашыбыз, күрешебез дигән өметтә калам. Барыгызга да бик зур рәхмәт, вакыт табып безнең белән аралашканыгыз өчен. Әлбәттә, без дә ышанып калабыз, тизрәк спорт ярышлары башланып, инде гадәти режимда сау-сәламәт булып шөгыльләнергә һәм иң мөһиме югары нәтиҗәләр күрсәтергә язсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт.
Күп кенә спорт төрләреннән сезонны вакытыннан алда төгәлләделәр. Яңа ярышлар һәм бәйгеләр үзен озак көттермәсен иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.